Бәйгедә 10 балалар бакчасы һәм 11 тәрбияченең эше каралды. Тәрбиячеләр балалар белән дәрес фрагментлары күрсәтте. Конкурс барышында балаларда кызыксындыру уяту, бирелгән материалларның оригиналлегенә югары бәя бирелде. Конкурсны үткәрү бик актуаль, чөнки бу проблема һаман да актуаль булып кала бирә. Әйткәнемчә инде балалар бакчаларында бик теләп катнашалар. Инде эшләрендә күргәнсездер аларның альбомнарында бик яхшы итеп алар әзерләнгәннәр. Дәүләт идарәсенә бик зур рәхмәт, чөнки безнең материаль техник базалар шулар ярдәмендә тулыландыра. Юл шатлары бар, светофорлар бар, мотор машиналар, велосипедлар алар безгә бүләк итә. Балаларга зур бүләк һәм зур шатлык алып киләләр алар. Рәхмәт аларга. Баланың иминлеге иң беренче урында икән онытмыйча эшләргә тиеш тәрбияче. Бәлкем шуңадыр балалар бакчасыннан алып мәктәпкәчә юлда дөрес йөрү кагыйдәләре эшчәнлекләре еш уздырыла. Яшел ут республик күләм конкурсының муниципаль этабында катнашабыз. Бүген балалар белән монда Кояшкай балалар бакчасында ачык шөгыль күрсәтәбез. Балаларны юлларда хәвефсез йөрергә өйрәтәбез. Балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтүдә инновацион методлар куллану дигән тема өстендә эшлим. Һәм инде без әлеге темага мультфильмнар төшерәбез, интерактив уеннар эшлибез һәм шушы уеннар ярдәмендә балаларга юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтәбез. Бәйге нәтиҗәләре буенча Кояшкай балалар бакчасыннан Эльвира Шәйхетдинова беренче урынны яулады. Икенче урында Күбәләк балалар бакчасыннан Лилия Закирова, Ләйсән балалар бакчасы тәрбиячесе Алия Зиннурова өченче урынга лаек булды. Балалар бакчалары арасында беренчечлектә Күбәләк, Кояшкай һәм Ләйсән балалар бакчалары. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.